Hayırlı saatte hürmetli benim Tuğan Ter telekanalının seri tüpküne tapşırının tamaşaçıları efirde tapşırının avtırı hamalı barışsa min Roza Hayrulina sizge yeniden bir kızı matur mıngılı reportajımını işlerge kiriştim. Şın mağnasında bugün biz sizin bilen mıng iline sayahat etişekbiz. Çünkü küplerigizin yaratkan çarşısı Ruslan Keramidinov'nun konsertine işlerge keldik biz bugün dostlarım. Teleekranlar yanaşasına yakınrak kelegiz. Bir kızıklı mauqtırgıç hem şep көңіллі болашақ. Hürmetli tamaşaçılar, менә ул сезнең күпләрегезнең яраткан, хөрмәт иткән, һәм үзенең дә бик тә хөрмәт иткән җырчыларымның берсе Руслан Керамидинов минем каршыда. Сезнең алдыгызда. Сәлам Руслан беренчедән. Исәмсез. Төгәл 1 ел элек сиңа шушы декабрьнең матур көннәрендә сиңа тапшыру эшләгән идек һәм инде программаның исеменнән башлыйсы килә, әңгәмәне дә үзгәрдем дип атала, шулай бит? Үзгәрдем. Бу теге сакал үстерү генә түгел, эшкә дөнья менә инде нәрсәләр сөйләсем килде. Нәрсәләр теге эштә борчыды мине. Шуларны инде без быелны җырлар аша һәм инде программаны бит инде бик төзедек инде. Айваз Садыров белән Айрат Ильясов ясады инде безгә программаны. Шуның өчен теге бу тышкы кыяфәт кенә үзгәрмәде, ә гомумән теге җыр мәсьәләсе, экрандагы булган фильмнар, анда экранда булган бөтен теге кора кирәк инде моны теге мәгънәле концерт инде менә шул. Карага кирәк дип үзләр әйтеп китте. Сез дә дуслар, концертларга йөрегез һәм Руслан Керамидиновның нәрсәсе үзгәргән икәнлеген сез үзегез генә концертка килеп тоерга тиеш буласыз һәм тоя да алачаксыз. Без инде әңгәмә аркылы бүген тапшыру аркылы аны күрсәтергә тырышырбыз. Менә төс кыяфәт, стиль үзгәргән шулай бит. Менә син әле кожаный чалбарларда, шундый джинсыларда бер дә күргән юк, син костюмнарда гына шундый тәртипледән дә тәртипле булып йөрик. Әле синең рок стиле дә алдыңмы әллә концертыңа? Yok, rock stili almadım. Şolay tege to'g'ri keldi da endi şolay kiyinib tege Zamancha. Svobodno kiyinib ko'rasiz. Bu mening birinchi chiqishim shulay. Andarsin qolganlar kostyum. Kostyum endi tegani baribir mening tomoshachi bitinde turli возрастda bizning abilarimiz da bor, babaylarimiz da bor, abilarimiz da, opalarimiz da, bütün kishida bor. Mana yoshlarga da bor kiyim, abilarga, babaylarga da bor kiyim. Руслан Керамидинов, шушындай тыныш йөзү белән, тыныш кына килә. Синдә Руслан гомумән дулкынлану бармы? Әллә син шул хәтлек үзеңнең тавышыңа ышанган артистмы? Дулкынлану бар, әзгәрәк калды инде, чөнки бу программа уже шул хәтлек теге апкатынный. Хәзер теге автоматта инде бетмәй бер. Без инде беренче башладык бит инде бәләкәрәк точкаларда, аннарысын менә инде зур шәһәрләргә. Алай дөресрәктер дип саныйм инде. Чөнки уже син уже шомарып киләсең бетмәй бергә. Бөтен сүзләрен ятлап, нәрсә сөйләгәнеңне белеп, менә шул. Син әле аңлаучы үзең алып та барачаксың, шулай бит? Инде безнең ведущий, безнең сөз взаимосвязано. Алайда төркемеңдә карап торам, сәхнә артында бик күп кеше арткан, бит. Ничә биюче, ничә җырчы быел төркемеңдә? 2 биюче, 2 җырчы кызыбыз, 3 музыкантлар бик күп бугай. 4 музыкант. Музыкант, музыка темасына кагылышлы, мин беләм, үткән елларны син тере музыкаль коралларына кушылып җырлый идең, әйме? Анда бер нинди аранжировка да кирәкме, бөтен нәрсә менә тере музыка белән бәйләнеп бара дидең. Ник быел ул юк? Без шәп карадык, барабаннар белән дә, бас гитаралар халыкка бик ошап бетмәде. Руслан, безгә кирәк түгел, синең дыңгыр-дыңгыр ди, безгә гармон кирәк, безгә баян кирәк диде. Менә быелны Аллага шөкер, 2 баянист бар. Һәм Русланның үзенә генә хас, искиткеч, көчле табигатьтән бирелгән моңы. Һәм без аны шушындый теләкләр белән озатабыз. Шушы моң белән бүген дә син Уфа сәхнәсен, Уфа залын дәррәү китерәсең һәм матур җылы алкышларга сине безнең тамашачылар күмерләр дигән шанышта калып озатабыз Русланны. Утлар сүнде дуслар, сәхнәгә Руслан, уңышлар сиңа.
Yollarım olana en yüreğimi dolana indi varsın dağıldı Izgi saatda hayırlı niyetde dostlarım. Kütüp algan çocuğumuz Ruslan Kilometrinin konserti Ufa şehrinde başlanıp gitti. Elbette indi onun yaratkan tamaşaçısı Anadolu alkışlar bilen karşı aldı. Bugün indi Kovazlabay'dan biz sizi bilen şun Mung iline seyahat kılabız. Hamid elbette kızıklı sıralar, kızıklı cevaplar. Bunlar başına sizi küte. Bir görüşümüzü bildim Яратып килдек Русланны. Тыңлайбыз һәр вакытта да. Мин менә Стәлтамак районына алта килдем. Менә кызларыма рәхмәт. Миңа билет алып, мине шулай итеп кунакка чакырдылар. Уш китмәле, йөрәккә ятышлы. Менә үзебезнең авыл малае. Менә мин шулай дип карап утырам инде. Янып, киеп һәрбер җир өчен переживать итеп. Менә шундый безнең Руслан. Позвольте представиться. Меня зовут Роза Хайруллина. И мне выпала огромная честь проводить это волнительное событие. Varsan güzellerimde Mehmet'ten atmarsın Derdim olmasın benim kullarına Руслан, хәзер артистларга безнең чынлап та тамашачыларның төрле яшьтәгесенә ярый белергә кирәк. Әм репертуарны да шулай белергә кирәк. Бүгенге көндә син ничек уйлыйсың? Хәзер синең күбесенчә тамашачың ничә яшьтән ничә яшькә хәтлек? Төрлеләр бар. Бала чагаларында күргәнем бар, минем яшьтәгеләр дә бар, 30, 34, 35, аннан соң шулай әкрен-әкрен генә үсәләр инде. Төрле контингентта возраст, төрле возрастта кешеләр бар. Ә синең бармы менә күңелеңдә максатың күбрәк яшьләрне җәлеп итәргә, үзеңнең репертуарың белән шулай ук үзеңнең теге иҗатың белән андый максат куясың? Әллә инде син теге менә сине чынлап та бит инде улырак яшьтәге, урта яшьтәге һәм улырак яшьтәге халык ныграк үзитә, ныграк ярата. Бармы синең менә яшьләрне кирәк, аларны җәлеп итәргә дигән максат, уйларың күңелеңдә? Без инде җырлар яздырабыз, төрле темаларга, теге заманча ритмнар белән дә яздырабыз инде. Мен теге кеше куян куады без алай кумыйбыз. Без ничек бар шулай барабыз, чөнки мин карап күзәтеп барам бит татар эстрадасында. Менә теге яшьләр җәлеп итәбез дип алар инде үзләренең колоритларын югалтып, әзрәк теге төрле юнәлеш белән эшли башладылар. Минем уйлавым буенча артист кеше ул аның бар үзенең белән халкы, үзенең тыңлаучысы. Теге яшьләргә килгәндә без җырны мәгънәле җырлар эшлибез. Менә мәсәлән бит инде безнең өлкән буындагы җырчыларга караганда Салават абыйлар аларның җырлары төрле темага бар. Аны яшьләр дә тыңлыйлар, аны картлар да тыңлыйлар. Шуның өчен минем уйлавым буенча кеше олыгайган саен мәгънәлерәк җыр тыңлыйлар инде. Мин үзем дә шулай. Мин мәгънәсез җыр тыңлаган да юк. Мин шулайрак дип уйлыйм. Сез шундый яшь тамашачылар, Руслан Киромединовның концертында мин дә сезне күрергә бик шатмын. Беренчедән хәерле кичләр, егетләр. Сезгә хәерле кич. Беренче тапкыр Русланның концертында. Айы. Ничек соң сезгә менә концерт, моң? Әйбәт, яхшы. Зажигательно. Руслан, охшар сиңа. Бәхет, сәламәтлек. Руслан, ә син менә тормышта теге була бит зона комфорта диләр, әйме? Русчаны шулай диләр инде, татарчаны менә теге бер төрле генә шулай яшәп яту рәвеше, җылы гына, тыныч кына, үзеңнең теге өйрәнелгән гадәтләрең белән, мөхитең белән сиңа менә шушы мөхиттән чыгу, нәрсәдер яңалыкка омтылу, нәрсәдер үзгәртү үзендә, ниндидер яңалыкларны сиңа тәкъдим итсә, син шуларны менә кабул итү, менә шушы бер сүз белән из зоны комфорта чыгарга сиңа җайлымы гомумән тормышта? Җайлы. Зона комфорттан чыгарга кирәк дип уйлыйм, чөнки ниндидер максатларга ирешәсең кирсә, барыбер теге пиштә ятып җиләк пешмәделәр. Шуның өчен
гел йөрергә кирәк, селкенергә кирәк. Кайдыр нәрсәләр югалтасың, кайдыр нәрсәләр табасың. Шуның өчен кешегә теге чыгарга кирәк дип уйлыйм. Кемгәдер авыррак ул чыгарга, кемгәдер җиңел. Мин инде хәзер теге өйрәнеп беттем инде. Шул зона комфортынан чыгу. Сен безнең шундый тәҗрибәле хәзер әйме сынаулар үткән. Ул сынаулардан миңа калса бик теге ничек дип әйтим, дөрес итеп чыккан эстрададагы артистларыбызның берсе Ират буларак та әйбәт. Ул темага инде әлбәттә бәлки синең кагаласың да килмәстек үткән яраларга, нидер югалтуларга. Югалту дип әйтеп тә булмый инде аны. Югалту бит инде тәүбә ул бит бер кешене мәңгелеккә китсә югалту дип тә әйтәләр инде. Әмма дә ләкин бу тема бар күпләргә кызыклы. Миңа аны бүген язып та җибәрделәр. Иң төп сорауны бир инде әле Русланның яратып йөргән, сөйгән яры бармы? Элекке гаиләсе белән ул нинди элемтәдә? Балалары белән аралашамы? Бу сорауларсыз тапшыруны эшләми булмас инде ул Руслан. Сиңа авыр булмаса шушыларга да җавап бирсәң, менә әйдә башлыйк инде без. Синең әле күңелең, йөрәгең бүгенге көндә бушмы, әллә инде бармы сөйгән ярың? Минем күңелем буш, әлеге вакытта кызлар белән теге аралашам инде, теге аралашып та булмый. Әле пока теге серьезный мин уйлавым буенча кирәк түгелдер дип саныйм. Әле минем эшләрем бик күп. Ул эшләрне үз урынына җиткереп эшләргә кирәк. Руслан, теге 1-2 ай элек социаль челтәрләрдә күз тигермәгез бәхетемә дигән фотодагы кыз ул пиар өчен булдымы? Ул өчен барлыкта булдымы, Руслан? Мин бит инде пиар итә торган кеше түгел. Бәлкем теге әзрәк булып та алгандыр. Анарасын теге барыбер инде теге мин теге личный әйберемне, личный тормышымда кешегә күрсәтергә яратмыйм инде булай да. Шулай туры килде инде, шулай чыгарды минем яна. Юк, бу мөнәсәбәтләрнең дәвамы булдымы соң, әле бармы? Юк, без аралашабыз. Бик әйбәт аралашабыз. Мин ашыкмыйм бер кайда. Ашыкмыйсың. Һәм мин кызганычка каршы бик күп аерылышлар, Руслан. Менә үземнең якын тирәдә дә бик күп аерылышлар. Һәм мин ишетәм күп кенә иратлардан без бүтән бәлки өйләнмәспез дә диләр. Синең андай теге кадгый үзеңә карарлар кабул итеп куймадыңмы соң әле мин шушы гына дәвам итәм тормышымны дип. Өйләнмим бүтән, менә йөрсәм йөрим күңел өчен. Әйләнмим дигән андый уйлар юкмы әле синдә? Андый да уйлар килгәли. Но мин шулай дип әйтәм. Ничек өстән язылган, шулай булачак ул. Без теге бездән тормый, менә ул тормышта ничек ул. Менә кешедә бит инде барыбер теге безнең син дөрес әйттең, разводлар хәзер бик күп. Россиядә 90% җитте инде ул. Шуның өчен бер кайда ашыкмыйм, ничек язган шулай була. Шеф Руслан Ойратабыз. Отличный исполнитель. Ни өчен яратасың сез аны? Шугар моңлы йырлаганын өчен ашык кеше сәхнәдән белеп тора инде аның йырлаганын. Менә Руслан хәзер инде үзенең яраткан стилендәдер, әйме Руслан? Әйе, костюм кидем. Ну, әзрәк теге уңайсызрак костюм каршы, ну, ярар. Бәшәшкә, нормаль. Теге сәхнәдә бит инде тамашачылар ашасын өчен әзрәк теге уңайсыз булмаса да, бик уңайлы булмаса да, бар артист бит инде ул матур булыр өчен барсын түзә, барсына тырыша. Руслан, менә без беләбез, сез гаиләдә 2 малай шулай бит туып үскәнсез. Әйе. Һәм син иң шугы булгансың дип тә беләм, дөресме? Мин төпчек бит. Менә әйдә балачагыңа әзрәк әйләнеп кайтыйк әле. Үзеңнең хәтереңдә калган берәр нык уялган, нык гәрләнгән берәр хәлең, хатирәң бармы синең гомумән шук булгач инде?
Андай шокларын чын булган микән. Бәле кирәк шокта урманга барганнар әниләр. Әле мин нык бәле кирәк булган инде. Әниләр теге җиләк җыган вакытта мин машинада калган идем. Чыгып киткән мен машинадан, югалтканнар мине урманда. Менә әни сөйләде аны. Ничек тапканнар аны? Излибез. Бер агач төбендә качып утырган мен шулай иттереп. Аннарысың ул машинага якында килмәгәнсең ди. Теге курыккансың да таба теге ул машинага якында килмәдем икән. Гомумән менә син тыңлаучан бала идеңме, шук булсаң да? Ну тыңлыйсың инде барыбер. Тыңмасаң кайышта ләккәләйде. Сиңа әниең белән әтиеңә синең белән әллә инде абыең беләнме комфортнырак теге уртак тел табу, биргән киңәшләрен тыңлаган кайсысы менән ныграк, кайсыгыз ныграк тыңлый, әтиеңезнең сүзләренә колакны кайсыгыз күбрәк сала? Икебез дә бер төрле инде. Шул. Ну хәзер инде без үстек бит инде улыгайдык, әйе. Бүгенге көндә менә абыең белән элемтәләр ничек, туганлык мөнәсәбәтләре яхшымы? Абый белән әйбәт, бар да яхшы. Ул икенче шәһәрдә тора, Ижау шәһәрендә семьясы белән, гаиләсе белән. Шуның өчен кайткалыйлар инде, балалар белән диләрдә. Безнең дә, минем дә малай Самат белән, минем племянник белән, малай алар малайлардан бик яхшы отношения, гел телефоннан уен уйныйлар. Әйе, ул уеннар, телефон. Ой, телефон турында сөйләсәң бик күп сөйләп була. Абыеңда бармы җырга сәләт? Юк, анарда юк. Сиңа димәк, бүтән талант сиңа бирелгән сәләт. Шулайдыр инде. Һәм әниеңнән дип беләбез. Әниең бик матур җырлый, шулай бит Руслан? Әни ягыннан да, әти ягыннан да булгалаган. Мин соракшкайным, булгалаган. Чау. Һәм алар шулай ук сине җыр юлыннан бик китүеңне, иҗатны сайлавыңны бик хупламаганнар. Әйме син үзең нык булып, мин шушы юлны сайлыйм дип бик үзеңнең сүзендә нык торгансың. Күңелгә ятышлы эш белән эшләргә кирәк бит. Менә мин күңелгә ятам, мин шуны эшлим. Күңелгә ятмаган эшне эшләп булмый. Бүгенге көндә синең әтиң белән нин канәгатьмесең менә синең уңышларың белән, синең шушы иҗатта кайнавың белән? Канәгать. Без дә канәгать, Руслан. Синең бу иҗатта булуың өчен чөнки күпме меңләгән тамашачы синең моңларыңны, җырларыңны тыңлап үзләренә рухи азык ала. Шуңа күрә рәхмәт сиңа булганың өчен, рәхмәт җырларың өчен. Без инде дәвам итәбез Сертибкә тапшыруын. Һәм концертта дәвам итә. Икенче чыгышына әзерләнеп басып тора әле безнең Руслан Керәметдинов. Меня зовут Роза Хайруллина. И мне выпала огромная честь проводить это волнительное событие. Каршыгызда Руслан Керәметдинов төркемендәге яңа җырчы дип әйтәм инде. Лилия Хасанова, хәерле кичләр сезгә. Сәләмәтсез, хәерле кичләр. Лилия, искиткеч матур тавышлысыз. Әле шундый нәтиҗәләр ясап тордым. Руслан үзе кебек нык көчле тавышлы кешеләрне төркеменә җыйган дип. Гомумән ничек башланды Руслан белән хезмәттәшлек? Бик зур рәхмәт, Роза. Сездән ишетү бигрәк тә икеләтә. Рәхмәт яусың. Руслан белән без күптәннән таныш. Ләкин менә эшли башлаганыбызга 1-2 еллар бар. Даими рәвештә инде. Булай без бик күптәннән таныш. Дуслар, гаилә дуслары булып яшибез, Аллага шөкер. Руслан үзе чын профессионал, моңлы җырчы гына түгел, кеше буларак та бик әйбәт кеше. Без аны бик хөрмәт итәбез, яратабыз. Һәм мин бик горурлан шундый кеше белән дус булуыма. Һәм бу төркемдә эшләүгә сезгә шулай ук канәгатьлек хисләре китерә, сезгә монда комфортнымы? Гомумән менә сәхнә артында тормышы, гастрольләр тормышы, Русланның җитәкчелеге Бик рәхәт, бик уңайлы кеше ул, чөнки үпкәләми. Аның менә шушы энергетикасы да безнең төркемебезгә тарала. Без бик дус,
yardımcıl, bik rahat. İşke dip tugul yol itirge dip kilebuz hatta. Gastroller çıkıp yirkende de şunda yok energetika, şunda yok rahatlık duyabız. Gelecekte de gül matur şunday dostana münasebetlerde her vakit o'sishda bo'lib sizga birga matur deb ijod ettirga Alloh taolaga nasib etsin. Amin, rahmat olsun. Ruslan! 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 Biz seni yaratamiz! Ura! Сер итеп кенә әйтәм, Руслан, менә синең концертларың бөтен башкасында күптәннән бара шушы программаңаймы? Бик синең иҗатыңа шундый хөрмәт белән караган тамашачы синең концертыңнан соң булай ди. Аның әле барыбер дә шак кына үпкәсе бар кебек ди, Илмирага ди. Концертның барышында мин шуны тойдым ди. Син шуны чынлап та ул шулаймы? Әле инде концертта бу теге интрига ясар өчен генә кешеләргә син шундыйрак режиссура куйдыңмы? Юк, анда үпкә дә эш түгел бит. Монда Юк, онтылып бетмәгәнсең әле син бу хәлләрне дигән кебек тоелган аларга, тамашачыларга. ну, ничек дип әйтим инде? Ул Biz калдырмый бит инде мондый хәлләр. Без калдырмый китми бит инде дип әйтәсез. эс калдырмый китми, чөнки минем белән теге бик начар поступили, шуның өчен ул йөрәктә ул яра, ул бар ул яши. Шуның өчен мин белмим әле кайчанга хәтлек яшәр, но ул әле ул тора һаманда. Ул яра тора, менә яра. Шулай да. Ул яра өстендә эшләргә кирәк бит инде, Руслан. Ул син тыныч кына аны шушы уйларың белән генә ул яра белән көрәшәсең. Кемдер психологка бара, кемдер ныклап дингә биреләме? Барыбер дә аны икенче юлы дөресрәктер инде дингә бирелү. Син нәрсә эшлисең менә? Психологларны мин тыңламыйм. Чөнки психологлар алар үзләре дә 3-4 тапкыр аерылган кешеләр. Мин аларны вообще тыңламыйм. Мин аларны ул психологияны грубо говоря берне дифәнгә дә шутамыйм. Алар психология ул алынган шулык Библиядан шулык Коръәннән алынып бөтен берне шулай эшләнгән әйбер ул. Шуның өчен бөтен әйбернең үз вакыты дип саныйм. Вакыт кирәк. Әле вакыт та бик алай күп үтмәде. Шуның өчен чөнки бәйли торган балалар бар. Шуның өчен алар өчен дә әзрәк йөрәгәрне инде. Балалар белән гомумән элемтә бардыр әйме? Бар, Аллага шөкер, шалтыратып торалар. Гел связьдә үземдә шалтыратам. Шо сагынып торалар әле тиздән яңа ел хәзер. Бүләкләр сорыйлардыр әле, Кыш бабайга хатлар язганнардыр әйме? Яза инде, алар язалар. Алар сорамый калмый инде. Синең иҗатың белән кызыксыналармы алар, Руслан менә? Әти шушы җырыңны тыңладык, әти син менә мондый клип төшергәнсең дип менә гомумән бармы андый кызыксыну алар тарафыннан? Әле бер көн телевизор карап утыралар да, Ясмина шалтырата, "Эти тебя показывают по телевизору", диге, "Сөйнә инде" дигәне. Каралы мен диге видеос белән связьдан шалтырата да, "Син дигән" дигәндә монда. Ну, алар инде җырларны бәләкчектән тынап үстеләр инде. Әле һаман тыңлыйлар. Шо Biz suat postunda kildik. Аны тавышларын күреп нитеп менә суаттанып кайтырга тырышабыз инде. Бигрәк тә матур җырлай. Тың моңлы ниле мы рады, что он к нам приехал. Безнең иң яраткан җырчыбыз халык өчен, безнең өчен йырлый торган җырчы. Русланны яратабыз, хөрмәт итәбез. Уңышлар теләйбез. Дан яшемендә, алдагы көннәрендә гел уңышлар. Бәхет. Исәнлек, саулык, тавышын бер дә югалтмасын. Мин дә шундый теләктәр менә тавышы бик моңлы, ниле. Шундый тавыш белән гомер буе узар безне шатландырсын.
Hürmetli tamaşaçılar, biz indi şulay konsertga kelgan tomoshachilar bilan aralashuvni davom etamiz. Hammani bizning Shusha Mulayim Kurkam opamiz bugun sahnalarga motor etib so'zlarini aytdi. Siz Ruslan Keramiddinov uyushtirgan konkursda qatnashgan ekansiz, deymi? Silab ketingiz hali qisqacha tarixi nechik bo'ldi bu? Men Ruslan Keramiddinovning ijodini bik nik yoratam. Onun jırların, onun koyda çıkış yasaganların her vakit ko'rib boram. Iyul o'zining repertuarındagi jırlarını boshqargan kishilarni chaqirib, kimlar yorata mening jırlarimni, shunday konkursa berdi. Ol konkursda yozdi, hit akapella, hit akkompaniatorim jırlab menga jiberasiz deb. Shundan so'ng ol bir 3-4 turda ekan bordi, endi onda so'ylab oldilar deydi. Bizning Boshqirdistondan da bek ko'pgina kishilar qatnashdi onda. Mana men de qatnashdim. Bekni yoratam men uning ijodini. Mana mening bizning uyda uning jiri ertandan men namoz o'qiyimda, uni qabzam. Namoz o'qiyimda, Ruslanning jirini qabzam. Aytdim men sahnadan da. Buni hech kim ayta, bizning nanaydi Keramiddinov degan she'r bilan she'rli atilishi yetarga kerakdi. Subhanallah, mashallah. Nik yoratam. Uning konserti Mong, onun menga кажется, mana shulay, onun har bir ko'zonagidan, onun yuzidan, onun bütün jiridan mong og'ilgan kabi. Shu xatli ixloslik onda. Ol motor jirchilar ko'p, mongli kishilarda ko'p, lekin ixloslik yetishmay. Ruslan yandı pişti. Әлі aytırga kerak, bu blogingda sening shunday jırlar repertuarыңdaymi? Barsa da tigi sog'inirsinmi degan mana nechikdir mana shinabda ko'nglingning holatini to'g'ri keltirgan jırlar so'yladingmi sen bu blogda? Bu turmush holati. U ko'nglimdan tugul. Chunki turmushdagi shulay bo'ladi. Mana shulay. Bu sening tigi turmushingning qo'yta ovozi bo'ldi endaymi shu haligi blogingda deb aytira kerak. Chunki har bir jirda tigi mana shulay bo'ldi endi, mana o'pkalovlar, shundayroq so'zlar, shundayroq ma'nolar bo'ldi deb endaymi Ruslan? Bu bo'lgandir endi. Авыр түгелме сиңа шушы жырларыңны тамашачыларга җиткерергә? Нәрсәсе авыр инде. Ул позитивный сүзләр, просто мәгънәле. Шул инде. Жырның жаны булырга тиештеләр, әйме? Ә син менә Руслан күбесенчә сүзләргә игътибар итәсең кигәне сайлаганда. Мин сойганда баштан киге. Аннарсын сүзләрен карыйм. Но хәзер теге барыбер теге тормыш барган сайын барыбер теге сүзләргә дә игътибар итә башлый икән. Теге кием матур булса, сүзе алама булса, тоже теге кай вакытта шундый аламалы җырларда халыкка кирип итә бит менә җырлый башлыйлар. Шул. Безнең эстрадабызда кызыклы хәлләр инде ул. Күптән түгел генә Ришат Тухватуллин шулай Казанда концертында Эльмира Нагиевның җырын башкарды. Бүген син Ришат Тухватуллинның җырын башкардың. Ришат сиңа күптәннән биргән бу җырны шулай бит? Әллә кашанга җырын, әллә кашанга. Һәм беренче чынлап та син дөрес әйттең, беренче иҗат иткән җыры һәм син беренчеләрдән булып аны башкардың. Әйе. Бу бит үзе бер сенсацион вакыйга, Руслан. Бу җыр күптән җырланган җыр, просто мен төшереп калдыргайым, җырламагайым җыр ел. Менә быелны чыгарга булды инде. Ә кайсы композиторлар белән шушы менә әлеге синең мизгелләреңдә, әлеге тормышыңда, әлеге көннәреңдә дип әйтергә кирәк, сиңа эшләве җайлы һәм кайсы композиторның җырлары сиңа күңелеңә ятышлы? Фирзар абый, Илгиз абый Закиров. Ну, күп инде безнең яшь хәзер композиторлар да бар бит инде, җыр язалар. Шул күңелгә җырдан ята инде, ул теге бар яраткан композиторында җыр ятмаска может күңелгә, шуның өчен шулай инде. Сайлау мөмкинчелеге хәзер бар инде, әйме? Җыр сайлау авыр түгел. Бар. Хәзер бик күп. Җырлар күп хәзер. Син аларның үзеңә туры килгәннәрен генә сайлап, Аллаһ Таала ярдәме белән киләчәктә дә Алла берсә тамашачыларга шулай йөрәгең аша уздырырга һәм бүләк итәргә насыйп булсын, Руслан. Әлегә сатабыз Русланны ял итәргә. Сертификат тапшырудан аерылмагыз. Позвольте представиться. Меня зовут Роза Хайруллина. И мне выпала огромная честь проводить это волнительное событие. Достарым, сертификат тапшыру үзенең эшен дәвам итә. Сезнең каршыгызда Руслан Керамиддиновның
Doğru dostu desem de yağış bulmasayım. İndi neçe yıllar hizmetleşik etken anın türkümünün jetekçisi, konsert administratorı bitindi şulay bit. Aydar Safargalin. Selam Aydar. Sevmisiz, Roza isemiz, hürmetli tomaşçılar. Mine Aydar bugünkü tamaşanı qarab aybet. Anın ismi ne? Şulay basım yasamışı bir neçikte bulmay özgerdim dip atala tamaşanın ismi. Amine sizin için Ruslan kişi bularak ijatı yaqlap nerselere bile özgerdi. Sizin күздіктен qaraganda. Başında aytayın da olanın birey-birine özgermedi. Kişiye hem dünyaya şana hem özgerige bula tışkı kıyafet indi elbette ana bütün sideyteler. Bulay halk için Ufa tamaşsın ol komandaş ol Ruslan Keramdinov yaratgan. Alemna biz 3-nji yıl bulay 17 yıl dus bulup jürübüz. Endi tığız ilimtede işlengen yıl 3-nji yıl kim oylagan imna şulay Ufalarda mengerlegen zalda tolu zallarga işlerimiz dip. Şoňa görä biz süýnebiz tamaşaga rahmet. Ol tamaşçı Ruslanny yaşete, özgertirge ündöw bire. Şoňa görä özgereýindi ol ýakşylykka taba. Byýyl tigi sezonny ötkergeç bähäs bara sakalyň qırdyrgamy ýokmy? Mına 2-nji ýylga qararбыз, belki özgerdim şeş taray bolar, belki sakalyň qırdyrtyrбыз. Sizin özüňiz üçin niçik soň Ruslan sakally keliş? Sakalsız işe gerek sizge. Tigi Ruslan daýta tışkı görünüş işke dünýä kişiniň motor bolarga tez. Şoňa görä sakalmy, sakalsızmy goý wagtda kişi imidjini özgertip alaýyn da ol azrak. Şoňa görä ansyn özüni täm biz tigi garşy tugul sakal bilen ana Türk seriallaryna oşatabız diýdiler de şoňa görä serialda ýasady ol konsertda serialda görsetdi. Сарай, Да, это, знаешь, я вот считаю, что это твой символ. Ты как мишка, белый, пушистый, добрый. Что на сцене, что в жизни. Спасибо тебе большое. Ruslan, senin barmı mine turmuşda ijattan başka yaratıp şugullengen nindir Rusça hobby diye aytабыз, indi şuguller tatarşaymy. Näsedir unutulup bilen yaşaysың, biz bilebiz sen pandemiya wagtynda bik şunday tilek bilen ogaş işi bilen şugullana başlaganing. Senin anda keri koytasың kilmim olay bulay. Çünki şulay senin bir interwýularynda işitdim, şuşa urman işi ogaş işinden soň sen ýeneden oňladyň ijat meniki hem ýa kış ilham bilen kilip kirdiň ýa ijat dünýasyna degenleriň. Buňky günde u ýaklap nindi özgerişler bar senin? Yok, tege ormanga koyası kelmey, anın işrağı var. Şonun için nasıl işlerge yaratam? Men yüzerge yaratam basseynde. Mine şol menim yaratkan şagılarımın birisi. Boş wagtda indi men köpürek ýal iterge ýaşanam. Çünki byýylda konsertlarymyz bek köp. Gel ýolda, arata, şo massaj alam tegesinde mınsyna baram indi. Şulay wagt ötede giteýin-de, anarysyn tagyn ýolga çykyp gitebiz. Şo Sen mene молодец әфәрин әйме? Сиңа да молодец димин. Ашуң кисә килер, мин Илмирага да молодец димин. Менә сез югалып калмадыгыз. Сез ныклап икегез дә шул хәтлек менә бүтән тишегез тырнагыз белән ижатка ябышып ижат итә башладыгыз һәм шул хәтлек икегез дә дәррәү үстегез ижатта. Менә бу теге күңел чөнкилегенә депрессияга биреп сез бирегездә җәйлеп ятмадыгыз. Әллә көрәш башланды сезнең арагызда теге кайсыгыз көчлерәк булып кала да бу ситуациядә бу хәлдә һәм иҗатка бирелә дигән. Әллә инде ул күңел таләп иттеме сезнең шушы үсешне? Менә синдән ничек булды ул? Мен инде әллә качан чыккан булыр идем. Мен чөнки минем иҗат беренче урында түгел иде. Минем беренче урында гел гаилә торды. Минем уйлавым буенча хатын-кыз гаиләсе белән булырга тиеш дип саныйм мин. Балаларын карап торырга тиеш, һәр минутын, һәр секундада ишләрен эшләтергә, мәктәпкә озатырга. Мин теге үземнең иҗатымны әзрәк арткарак калдырга дидем. Шуның өчен теге бу әйбер булды да мин анда чыгып теге сәхнәгә җырлый башладым дип алай түгел. Чөнки мин теге популярность артыннан куып йөри торган кеше түгел. Мин беркем белән дә теге булышып ятмыйм.
менә мин шулай эшлим, мин шулай юри эшлим дип. Мин ничек бар шулай бар. Мин гел әйтәм, булганына шөкер итеп яшим мин менә шул. Шул тиклем яхшы концерт. Аның иҗаты белән интересоваться итәм, яратам. Аның моңнары белән, аның җырлары белән яшәйм. Ул миңа көч бирә. Шотланган чакларын, кайгырган чакларын, бөтен җырларын ошатам. Молодец, поздравляю. Фируза, менә Руслан Кираметдинов төркемендә эшләү, аның белән нидер теге иҗади мөнәсәбәтләр дә бар бит инде. Иҗаттан башка теге юлы, гастроль тормышы ничегрәк гомумән сезгә бу мөхит? Руслан Кираметдинов төркемендәге мөхит. Ой, беләсезме, мин бер дә уйламаган идем, әмма дә ләкин аның төркемендә эшләү шундый рәхәт. Шундый менә үзебезнең кешеләр менә бер-беребезне күз карашыннан аңлыйбыз, шаярабыз, көләбез. Менә шундый күңелле атмосфера булгач, аның теге авырлыклары, юл йөрүләре бит инде ардырта, менә андый әйберләр онытыла дип әйтәсем килә хәтта. Гомумән беләбез сынаулар үткәнеңне. Менә алардан читтән синең менә эшләрең җиңел генә барамы, әллә сиңа бик күп тырышырга, тырмашырга кирәк? Тирәйтер бәхет йолдызы астында туган диләр. Менә бөтен эше җиңел бара диләр кайбер кеше турында. Синең ничек? Беркемнең дә бер эше дә җиңел бармый. Это әкият. Кеше һәрбер эшкә тырышып килә. Тырышмаган кешенең берәйбер дә булмый. Ул теге миллиардерлар бар, алар беләсезме күпме ул миллионнарны эшләргә, күпме миллиардларны эшләргә, күпме аска төшкәннәр, тагын күтәрелгәннәр, аска төшкәннәр, тагын күтәрелгән. Шулай. Ул теге әкиятлеге юк, ул теге чудеса, мин анда теге күккә карап та күреп кенә теге акча килми бер качанда. Кеше тырыша, тырышкан кеше ташка кадак кагар диләр, менә шул инде. Ә син гомумән ялкаулаган мизгелләрең еш буламы тормышта? Була инде ул. Һәрбер кешенеке бардыр дип усаным. Теге моны эшлисе килми, аны эшлисе килми. Шул. Социаль читерләрдә менә әле дә сөйләшеп киттек тамашачылар белән. Миңа үзе язды Руслан ди. Син гомумән үзең язышасың, үзең җавап бирәсең. Барсына да игътибарыңны читкәргә тырышасың, шулай? Анда сообщениелар күп, һәрберсенә теге җавап биреп бетереп булмый. Шуның өчен булай тырышам, әйем. Тискәре сообщениелар күпме хәзер синең тормышыңда? Теге хейтерлар. Юк. Тискәре сообщение вообще юк. Син инде безнең сөретеп кенә тапшыру астында да эй мактыйлар инде, эй күтәрәләр инде сине, Руслан. Сине бөтенесе, синең тамашачың бик күпкә артты бу хәлләрдән соң дип әйтәсем килә инде. Үзең дә шулай сизәсеңдер. Мин эшли башлаганга күрә артты. Бу хәлләрдән түгел ул. Мин үземнең әйттем бит, иҗатымны баштан арткара куйган идем. Менә хәзер эшли башлагач, мине күрә башладылар. Менә шундый җырчы бар икән дип. Мин бу хәлләргә менә бәйләмим бер качанда. Бүгенге көндә гомумән Руслан Кираметдиновның комплексы бармы икән? Бармы синең бер комплексларың? Юк, комплекс юк. Син үзеңнең йөз кыяфәтең бөтен булмышың белән канәгать. Аллага шөкер. Мин әйтәм, кутлыйбыз сине, Руслан, диме, нәрсә белән диме, әйтәм, меңнән артык тамашачыга концерт куйды да, әйме, 2 сәгать ярым җырлап, нинди халык җырларын җырлап, әйме. Бу сиңа нәрсә бүгенә булса, бу безгә бик зур вакыйга, Руслан. Шундый тавыш, шундый моң иленә сәяхәт, мен тамашачыларга бүген беренче тапкыр әйттем хәтта ки.
Руслан, менә җыр ул музыкаль терапия диләр. Кемдер дәвалана, кемдер күңеленә шундый җылылык ала. Ә син үзең менә үзеңнең җырларыңнанмы, я булмаса башка кешеләрнең җырларыннан күңелеңә инде рәхәтлек алып яшисеңме тормышта? Алам, бәләкәй чакта тыңлап үскән җырларны инде әллә булса Салават абый. Булай теге мин редко татар җырларын тыңлыйм, чит ил җырларын тыңларга яратам инде. Но миңа күбрәк теге моңлырак җырлар ошо инде. Менә шул бишенче бәләк чакта шундый җырлар тыңлап үскәч, күңелгә ятып калган инде. Бар, яраткан җырларым бар. Һәм теге күңелең чакына төшеп киткән булса, ниндидер шундый уйларга бирелә торган чакларың булса, син менә шул җырның сиңа теге дәвасын, шифасын тоясыңмы соң? Кеше бит шулай дип тә тамашачы артистларын тыңлый. Ә син ничек? Теге дәвасын, шифасын дип алай әйткән инде, менә просто ничектер шушы җырлар минем дир хатирәләргә алып китә. Менә бала чакка теге искә төшә башлар элекке, теге бәләк чакта булган әйберләр. Шулай инде. Шул хәтлек җылы рәхәт энергетика синдә. Син ихлассың, син акыллысың, син фикерләреңне туплап шундый ничек бар шулай дип әйтә дә беләсең. Кайбер яшерен әйтәсе килмәгән сүзләреңне син шулай ук бик устагыны яшерә дә беләсең. Әмма дә ләкин аңлата да беләсең. Нәрсә әйтәсе килмәгәнен, әмма дә ләкин шуның мәгънәсен син бар җиткерә беләсең. Мин сөйләгәннән син аңлагансыңдыр юктырмы әле? Әмма дә ләкин мин сиңа рәхмәт әйтәм, Руслан. Шундый булганың өчен тавышыңа инде мин мөккибән, мин гашыйк синең тавышыңа. Күпме меңләгән тамашачы мондый тавыш табигатьтән биргән моң һәм ичке дөньяң да синең ачык булсын, ихлас булсын һәм тагы да киләсе елларда тагы да яхшырак якка үзгәрергә тормыш сиңа Аллаһ Тәгалә мөмкинчекләрен бирсен. Амин, амин, рәхмәт Роза. Бик зур рәхмәт. Сезнең тапшыруларны тоже мин карап барам. Бик матур алып барасыз. Менә инде ел сайын шулай әңгәмә корырга тырышабыз бергәләп. Әле концертларда, минем концертларда түгел, гомумән теге төрле солянкаларда да шулай аралашабыз. Караучыларга чын күңелдән зур рәхмәт. Матур язган сүзләрегез өчен, комментарийларыгыз өчен чын күңелдән зур рәхмәт. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Уфа, сезгә чын күңелдән зур рәхмәт. Безнең белән булганыгыз өчен, матур вакытларыгыз өчен, шушындый матур аюларыгыз өчен чын күңелдән зур рәхмәт, хөрмәтләр. Вәгъдә иткәнемчә, дусларым, тапшыру башында без инде сезнең белән бергәләп көчле, матур моң илендә сәяхәттә булдык. Әйе, нәкъ Руслан Гираметдиновның гына үзенчәлекле тавышы, моңы, репертуары, җаваплары, уй фикерләре миңа калса һәммәгезнең дә күңелләренә хуш килгәндер дигән ышанычта калам. Без сине хөрмәт итәбез, яратабыз, Руслан, һәм инде үзгәрүләрең хәерлегә булсын. Киләсе елларда да матур тамашаларыңда Уфа шәһәрләрендә шушындый тулы залларың белән көтеп калабыз. Сезнең белән мин, тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина түгел, бер атнага гына сау булашам. Исән-имин булыгыз, дусларым. Күңелегездә һәрвакыт мәхәббәт һәм ихласлык хисләре генә тантана итсен. Сау-сәламәт булыгыз.